башыңа төшмей бір нешікті. Оңлап булмый икән кеше хәлен. Әле дә бик күп югалтулар искә төшеп, җаным сыкрап, утта кигән мәлем. Мин әнинең яшен узып йиткән, 2 яшькә уртта калдырып. Шул исемә килеп төшкән саен, йөрәк сыкрап куя яндырып. Бүтән җаным елый, аңлый алмыйм гомернең иң күзәл чагында. Китәсендә бер дә килмәгәндер әнием, яшисең килгәндер тагында. Ничек инде ташлап китеп була балаларны үксез калдырып. Күпме тырышсаң да Газраил алды. Затып калдым күзем талдырып. Әни җаным, киттен мәңгелеккә, киттен бәгърәм безнең арадан. Яшисең килгәндер, ничек түстен, каннар сыкрап торган ярадан. Автор Гөлнур Галимова.